Аңа җавап бирде күп кешеләр инде бүгенге көнгә. Ринат Зинович та, Камил хәзрәт та. Минемчә, бу бик кирәкле эш. Үзебезнең әти-анадан килгән телне саклар өчен дә ул булышыр, ярдәм булыр безгә. Икенчедән, нинди телдә вәгазьләп барырга, сорау булырга тиеш тә түгел. Әгәр дә без татар мәчетендә кирдек икән, мусульман мәчете, без кешеләрне бүлмибез бит анда. Урысмы ул, татармы ул, чувашмы ул, кем булса да, әгәр дә мусульман булып монда килде икән, ул тәртип булырга тиеш. Һәрбер җирдә, һәрбер авылда, һәрбер мәчеттә ул исламга каршы түгел, үзебезнең тәртипне саклар өчен, үзебезнең телне саклар өчен, именно динне саклар өчен, ул бик кирәкле, рәхимле, бик матур эш дип уйлап торабыз. Шуның өчен татар телендә вәгазьләрне алып барырга кирәк. Татарстанда гына түгел, кая татарлар бүгенгә торалар икән, яшиләр икән, аларны әгәр дә динне сеңдерәсебез килә икән, саклыйсыбыз килә икән, үзебезнең гореф-гадәтләребезне, телебезне, шул вакытта вәгазьләрне дә татар телендә мәчеттә алып барырга кирәк.